kilometr aldım ben bu territoriyadan. Bundan da soğuştan sonra köpek nisbeten Boğak baskanı, Buryan baskanı şu yerine 5 gitarını alıp, izlep, planировка yasap 20 yılda 3 milyon grant alıp, naşidana işe firma boyunca şu былтыр mına bir sezon içinde 5 объектini çıkıp işi başladık. Özümüzün şu ile tarafız, özüm ben Boğa'da taraf. Boğa'dan da ben тоже başladım özümden участокта. Onu 2012 yılında andan da birinci men kürkeler bilen şıgıllandım. Anarında özümün участогıma şu 40'a 10 firma tizip da pandeminin şu sarayların eterinde birinci şuraya başladım işini. Anarında kürkegine tovar realizasyası alayetki sırası bulmamış. Tavukta aldım da paletini. Hazır mene özünüz görген şimdi. Bütün mene stroyklaşında işimiz var. Allah'a şükür ravuşilarımız var. Bugünkü sekinde varsa da evet Allah'a şükür. Yerilmegen kişiye işlerge mümkünlük var. Her kiminin özünden ile Біздің Исек ауылындағы яңағына ұйыштырылған бұлайынды бұл тігу цехы. Бұл яқташлық президентіміздің Ирик Мунирович Закировның тырышлығы білен дәрісіне керек ұйыштырған цех. Мұнда енді ауылдан да ішлеуші кішілер табылды, Аллаға шүкір. 10 кішіге іш орын табылды. Заказлары бар, зор капчыклар мәдеттегелер. Удобрение капчыклары, керамзит капчыклары, сырау да бар, китеу да бар. Біз енді үмітләнәбіз, кірімі де болыр деп. Гүлнар ханым, нәрселер эшлисез әйтегез әле шуны безгә сөйләгез. Удобрение капчыклары тегәбез, керамзит, монсы менә керамзит сала торган. Монсы менә шул керамзитны ачып җибәргә үзенең люк дип атала инде. Аннан семене сала торган капчыклар тегәбез, иген, удобрение. Менә сез үзегез көнгә ничә капчык тегәсез? Biz indi пока икатна стажировкада гына баштарак инде әзрәк башланды. Хәзер 150 шәрнен тегәбез инде һәрберебезгә. Аннан инде алдарак бераз үткәч тагын күбрәк тегәрбез дип өметләнәбез инде 350 тегәргә тиешбез булып чыгабыз инде. Сезнең менә хезмәт хакларыгыз ничегрәк? Хезмәт хаклары инде 30-дан да ким булмый. Сорау бармы соң менә мондый капчыкларга? Сораулар бар. Хәзер инде язгы вакытта бигрәк тә инде. Сораулар булганга шулай тегәбез. Әле кичәгенә кенә бөттән төрлене өйрәтеп киттеләр. Андый әле теккән юк иде. Безгә кирәкле затлар булар. Без бу мондый мешокларны алабыз. Алар тегәләр, многоразовый мешоклар тегәләр. Бик яхшы. Именно кирәк инде сельское хозяйствога кирәге бар аныкы. Сез үзегез кайсы яктан һәм нәрсә белән шөгыльләнәсез? Мен Ульян ягыннан, Ульяновский областан. Без юг Ульяновский область, Пенза белән Ульян арасы, Николаевский район. Безнеке Зур Черкли авылы. Мен шунда безнеке растениество белән без шөгыльләнәбез. Җирләр безнеке 4000 гарам җир безнеке. Шулай канибыз. Ничек соң? Эшмәкәрлек барамы? Авырлыклар бармы? Авырлык эшләгәч, авырлыкны артка калдыра барабыз. Аллага шөкер, нормально, бик яхшы. Тырышабыз. Халыкка эш, агайныга, авылны тотабыз шулай, бик яхшы. Сезнең кул астында ничәләп кеше эшли? Безнеке бер 60 кеше эшли, безнең кул астыбызда. Төрлечә була. Уртача күпме хезмәт хакы? Безнеке 50-60 мең. Яшьләр бармы кадрлар арасында? Бар, яшьләр дә килә, бик яхшы.
киләләр, тырышалар, яшьләр күрә. Ну, основной халыкны үзегез беләсез, средний возраст хәзер пока, ну, ничек яшьләр тихо гына килә бара. Аллага шөкер, техникалар яңы, алар тоже весь компьютеризированы. Әле бит инде теге ДТК юк инде, алар бездә вообще юк алар. Яхшы техника, импортный техника, бик яхшы. Шунарга күрә халык, яшьләр кирәк, яшьләр киләләр. Аллага шөкер, нормально. Бу ниләр цех ушады. Ходай саулык бирсен, яхшы эшләсеннәр. Біздің енді мында 4 жылдан артық бұтақ болмайашақ. Біздің үйінде штып алмаға бетін бір жыл алма бере, бір жыл алма бермей. Шоның үшін біз ваны бек артық нагрузать етмейбіз. Бұларда где-то ең көбі 20-30 кило. Bir almaz ağaçtan. Бір ағаштан. Неше алма ағашыңыз бар? 30 мың артық бүгінгі күнде. 30 мың. Мына мұнда 9600. Иттігінде 16 гектар. Ансын 20-ші жылда тізедік. 20-ші жылда Сіздің алмаларны қайларға жіберелер? біздің алмаларны Тирайюннан Қазанда ярмаркада қатнаштық. Тирайюндегі ауылдар, міне мұнда Апас, Қайбыш, Тәтіш, Чувашия, Ульянский облыс, Мәскеуге де кетті. Бір Шалыдан келіп алып кеттілер. Неше сумнан? 60-70-тен саттылар. Неше түрлі сорт? Бүгінгі күнде мұнда 5 түрлі сорт, общий бірге где-то қазір 15 түрлі сорт. Алар енді көбісінше сақлана тұрған. Мұнда Северный Сенап, Беркутовка, Лоба, Ханикрис, Имрус, Монтет, Белорусский сладкий. Ну, шындай яқшы сортлардан ғана сақлана тұрғанларына қарадық. Қора жилеклер? Қора жилеклері біздің 3 түрлі. Аретиш, Маравелла, Полка. Алар барса да ремонтантный сортлар. Жер жилегі 20 түрлі сорт, но шулар арасынан енді ең яқшысыларын сайлап алдық. Міне Альбион, Сан-Андрес, Маравелла, Мурана деген сорт. Ну, жилек рассадалар білен иптешім білен қызым занимас ете. Бүгінгі күнде менің 40 гектар жерім бар, 60 баш атларым бар. Қазылық жасайым, переработка ішлейбіз енді қазылық тұтырма жетіштірәбіз. Породалар русский тяжеловоз, в основном и литовскийлар білән қошылған. Шылар білән бірге Бюргановский порода келіп шықты мәлей моторғына. Арты колбаса ішіңді ішлейсізінде, да? Только колбаса ішіңіне. Сатырға бар ма ойғыр бар? Ау? Ойғырларың бар ма сатырға? Сатырға yok. Алыштырға ғына. Райл efendi, міне бір yol ұшушының қадар түрлі түбеклерден татарлар келіп түші біраз қорқытмады ма бүгін? Yok, bu öteki nişketeler kunağa kara karşı деген şekilde. Biz hemen biz dediğimiz eğlenip kurukka. Nihayet bular gelip işler varsa da köpçülüğü tanışkalık. Şuna kulga şimdi bularını yüzümüzde kabul ediyor çünkü biz alay bulan mı bulay mı barıp çıkıyoruz indi ultubeklerge. Bunda indi bu ikilete beyrem birinin dini yok. Yakın tuğanlar kaçkan şekilde. Mine sizin tiyatr bik көп bola bitin ul gastrollarda Rossiya tübeklerinde mi? Siz barmağın tübek kaldı mı hele? Бар, мына bundan ettiler.
Bizim bu yıl Novosibirsk'e zurnilер була. Мен үзіміне барған бар енді. Біз Якутскіге барамыз бұл yıl. Алла тілесе, ну-ка, ненде қалды міне, Калининградта болдық декабрьде. Қашан нәрсе қалды екен тағы. Бармаған, барды не бірнеше тәбек. Бұлай көпшілік, отыр Хакасияда ек міне. Петрозаводск, қоя бұл жерде. Татар болмаған жер жоқ. Туфанабай айтады, алдаған нардыр біздің дейді. 7 миллионнан түгіл, 10 миллионнан түгіл қоя бар бұл жерде татар себілген. Міне шуғалық қуатлы миллет, шуны юғалтмасқа ғана керек қазір. Нешік болса да міне біз бетінде біздің буын міне ол нендер шушы екі шырларны бірләштіруші бір көпір бұрға тейіш. Мен вообще счастлива, что мои мечты сбываются, потому что мои раскулаченные предки из Буинского района, и получается в 30-м году прошлого века они как раз отправились в далекое Забайкалье на золотые прииски. И с тех пор мы, в общем-то, и не возвращались. Я родилась уже в городе Улан-Удэ. Вот, и поэтому Ямтуган рядом, и просто я чувствую, что вернулась на свою родину, к своим предкам, поклонилась со своей земле. Это, конечно, просто огромное счастье. Ну а то, что еще сейчас погружаешься в культурные коды и в культурное наследие татарского народа, именно вот в этом театре, который знаменит на весь мир, и мы тоже про него очень хорошо знаем, и я тоже впервые здесь, я так думаю, надо загадывать желания. Еще какие-то мечты сбудутся. Умаш, аша. Tüpsüz uçtan gibi şapa oynap şiyet avında Hevilerinin ekiyetlerin tığla 11 malay üstü kalda 11 malay üstü kalda 11 malay üstü buluşup Bırım kanatçıp suluşup Sıyıp talışı bugün at itip Мәңгі ayrılmazsa ant itip 11 malay üstü kalda Ağaylardan kalgan bişmet ki Birge irdik avlak ilerge Jırılap yirdi buram yankıratıp Balamış dindigen kilerge Birbirimizde kızlar geleşip Birbirimizden azrak kimleşip Yirek sırımızda hat itip Мәңгі ayrılmazka ant itip 11 yigit üstü kalda 11 yigit Üsüp buyuğa gitti. Mıyık turlarımız karaydı. Ağaylardan kalgan bişmetler de sıymay başladılar. Karaydı. Katon kırasıp jirkege, biz kaydırımız deyip irtege. Hıyal kanatların at iti. Hatlar yazışırga ant iti. 11 yaşteş gitti kaldı. Birizden baralamını yol savırga çıkkan yolçular 11'imiz 11 yakka gitti yollarımız gına olmuşsunlar sırasakız bizim haklarda 11'imiz 11 yaklarda her kim huzurunda bittiler hatlar yazışırlar bitsiler nerseydi mindi tağında 11 malay üstü kalda sağındırayken varsı da 11 malay üstü kalda Sanlarımsız, hürmetli konaklar, bu yerinde sizle günümüzde şiksiz şatpız. Hürmetli konaklar, Tatar halkının milli rizikler, şekşek parmaktan avuz ettiler. Rahim ettiler. Bismillahirrahmanirrahim. Gidiyorum çabuk. Akademik Ruhsatli ismindeki mektep bazısında 2013 yıldan başlap şecerelerin nesil tokaşı diyen tübek ara fendi gamali konferensiyası ütkäreli. Eregi konferensiyada Tatarstan Respublikası hem Rusiyanın şit tübeklerinden kelgen okuşlarımız katnaşa. Kızım, şecere mine yaşlı ağaç garip
Nesel ağaçlar. Ник туғанлықтың жиылмасы тоқпамасы бұл. Әйе, тамырдан, шынанда. Міне, біз оғанда айтырыр, фундамент ұндық екен, ана қорқынышы. Әм міне, қызым, барғызғы да бұл бір үкіметігі. Шынпетін дәлей, біз өткеннен тұрабыз. Min dumanın beyler, meleğin kuşaklar, nevlarının barısında Muvasiklet Mektebi'nin resim bölümünde bilim oluşturmalar yasadı. Eğer ki kendini iyi kısman vakti koyabilirsiniz, elbette görürsünüz. Sizde bay tarixdə üzənin ünvan digənçiləri bilən dan tutqan qulaqçıl bu aşırında sələmlərə rəxsət ediniz. Bugünkü 10-cı bütün Россия Tatar avulları işməkərləri jiyinin ütkəri uğruna edib bizning rayon sayılanda men buni zo'r daraja deb sanayman. Men barınızın da bu çarada ko'rga shod, kelgan qonaqlarning har qaysisine cheksiz rahmatimni bildiraman. Bugungi jiyinning ahamiyati bek muhim. Elimizde bulunan Tatar avullarının aldığında işmekerlere çırışır, tecrübe almışıp buna kalmayın. 50 geçere Tatar halkının medeniyetin, garip adetlerin hem tradisiyaların saklap kalı yönelişinde zor rol oynayın. Tatar avullarını saklap kalırlar yardım edin. Rayonumuz bilen kıskaça tanıştırıp ötesin kiler. Ötken yılda Tataristan Respublikası sosyal-iktisadi üsüşü reytinginde bizning bu rayonda özünün ko'rsatkichlerini yaxshirib, bir yıla 11 pozitsiyaga ko'tarilib, 18-chi o'ringa chiqdi. Tulayim territorial produkt ko'lami çalıştırma bayalarida 17 milliard so'mdan ko'proq, ya'ni oldagi yil darajasine qarata %3% tashkil etdi. İqtisad o'sishini avul xo'jaligi ham san'at kabi tarmoqlar deb ilishtirdi. Rayonumuzning eng zo'r boyligi bo'lib, aning xalqi tura. Statistika ma'lumotlari bo'yicha rayonda 41 mingdan ko'proq kishi yashaydi. Bugungi kunda bu rayonning territoriyasida barligi 96 avul turak punkti bor. Shularning 50si Tatar avullari. Ular arasında 18 avulda 100% Tatarlar yaşayır. 28 avulda xalqning 95-98% Tatarlar. Rayonda 984 işməkər tirkəlgən.
Шуларның 100 артыгы крестьян фермер хуҗалыгы. 1767 үз эшләрен алып баручылар. Район икътисади үсешендә кече һәм урта бизнесның өлеше зур. Кече һәм урта бизнес әледән-әле үзгәреп торган мөхиткә тизрәк җайлаша һәм халыкның шактый зур өлешен эш белән тәэмин итә. Бу хәзерге вакытта бигрәк тә актуаль мәсьәлә. Эшмәкәрләр, кулланучылар базарын байыталар, салым керемнәрен тәэмин итәләр. Эшмәкәрләрнең үсешенә зур әһәмияткә ия булган кредитлау системасына килгәндә, 2021 елда районда барлыгы 23 миллион сумлык кредит берилде. Узган елга грант программаларында катнашып, эшмәкәр 37 миллион сум күләмендә ярдәм алдылар. Бу тармакның үсешен, хезмәттәшлек юлларын билгеләү безнең төп бурычыбыз. Алар өчен шәхси кабул итү көннәре билгеләдек. Башка районнарның бизнес вәкилләре белән очрашабыз, тәҗрибә уртаклашабыз. Үз бизнесын ачырга теләүчеләр һәм актив гражданнар белән укытулар оештырабыз. Эшмәкәрләргә ярдәм итү буенча гамәлдәге программалар турында мәгълүмат ярдәм күрсәтәбез. Бу юнәлештәге эшне дәвам итәрбез дип сезне ышандырасым килә. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр, җитәкчеләр. Менә инде безнең җыен дәвам итә. Бүген икенче көн һәм безнең программа нигезендә ул Татарстанның Буа районына килү иде. Менә субханалла барыбыз да исән-сау килеп җитеп монда. Бүген Буа районында инде авылларны, татар авылларын карап, анда ничек эшләр кору турында, ничек тормыш барганын карап, сөйләп, үзебезгә кирәк сорауларга җавап табарга тырыштык. Шул ук вакытта әйтәсе килә, менә кичә ачкан вакытта да, бүген очрашулар вакытында да, әле иртәгә пленар утырышында да без иң зур әйтәсе сүзебез ул татарлык. Татар халкы һәр вакытта да бердәм булган, эшчән булган, бәхетле булган, гаиләле булган, күп балалы булган, динле булган халык. Шуңа күрә җир безнең ул тормышка алып баручы да, бәхет бирүче дә, туйдыручы да, иртәгә өметне салучы да. Шуңа күрә менә шулай без бүген көндә Рәсәй күләмендә җыелып, сөйләшеп, аңлап, ярдәм итеп, күреп, аннары туган җирләребезгә кайтып, горурланып, рух белән эшләрне алып барып китеп, бәләкәй генә алгарак бара алабыз икән, безнең миссия үтәлгән инде. Әле менә Рәнис әфәнде белән сөйләшкәндә ул әйтә, вакыт тәзрәк булды ди. Мен әйтәм, вакыт дигәндә беренчедән без автобусларга утырып 2 сәгать нигезендә Казаннан Буага хәтле килдек. Шушы вакытта без бер-беребез белән сөйләшеп, ничек булган, кемнәр белән эшли, нинди уңышлар бар, кайда алабыз, кайда сатабыз, кайда кеше табабыз, кайда ничеген, монда килгәчтән бөтен әйберне үз күзләре белән күреп, biz инде төп мөнәсәбәт нәрсә? Менә килдек, карадык, үзебезнең эшлеккә карап, монда нинди безнең ике әйбер бар инде. Беренчедән, без шушы индикатор үзебезнең эшләр нигезендә үзебезгә үзебез бәя куябыз. Әгәр дә Татарстанның районына килеп, без әйтәбез икән, субханалла, менә минем эшләр дә туган җирдә шулай оештырылган. Бысы да бар, бысы да бар, бысы да бар, бысы да бар. Миңа Татарстанда күрсәтәләр икән, иншалла сез алда барасыз. Бу үз-үзеңә командага билге кую. Ә икенче син монда яңалыклар күрсәң, син аны сорый аласың. Син аны үзеңә язып куя аласың, миңа монда кайтып тагын бер карарга кирәк дип. Яки телефонны бирегез әле, мин шалтыратырым. Яки интернет аша, я булар аша нинди информация кайдан табырга дисәк, тагын безнең миссия үтәлә. Шуңа күрә менә шушыларны бергәләп эшләү безнең инде иң зур теләкләрнең һәм эшләгән эшләрнең берсе. Менә Рәнис әфәнде әйткәндәй, менә Буа дигәндә безгә зур дәрәҗә дип әйтә ул. Ансы хактан да дөрес. Менә 10 ел дигәндә безнең бит инде 2 шәһәрне алганда Казан белән чалды. 43 район. Менә 10 ел нәтиҗәсендә безнең Буага килеп җитү хактан да Буа районының алда булуы. Алдан булуы.
һәм безнең Россия күләмендә татар эшмәкәрләрне җыеп, монда горурланып, яки бер-беребез белән аралашыр өчен, үрнәк алыр өчен, bütün әйбер тудырып, монда килеп күрсәтү район өчен хактанда ул дәрәҗә. Шуңа күрә безнең бу эш инде 2 айдан артык алда башланып киткән. Татар халкы һәр вакытта әйтә, ашаган белми, тураган белә дип. Шуңа күрә әгәр дә районда ул эшләнгән икән, аны бәләкәй генә сүртеп аласың да, алгарак чыгарасын да күрсәтеп була. Эшләнмәгән икән, 2 ай эчендә аны чыгарып күрсәтеп булмый. Шуңа күрә монда bütün эш субханалла эшләнгән. Менә докладта әйткәндә, инде 11 позиция алга китү булай гына барып чыкмый, сез җитәкчеләр буларак аны белеп торасыз. Шуңа күрә җәмәгать менә шундый җылы каршы алып, bütün уңайлы шартларны тудырып, күрсәтеп, менә Фәрин күргәзмә янында һәрбер кеше белән сөйләшәбез, күзләр янып тора, куллары эшләгән эшләрен күрсәтә, алар хактан да районга, безнең татарларга зур горурлык тудыра. Шуңа күрә менә bütün җыенга җыелган безнең татар авыллары эшмәкәрләре исеменнән бу районы җитәкчесе Рәнис әфәндегә шәхсән үзенә, аның командасына рәхмәтләребезне белдерәбез. Менә шушылай безнең мөмкинлек булганга, ул инде безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич аша үтә. Біз беренче тапкыр 2012 елда аның хәйр фатихасы белән башлап җибәрдек. Ул менә 13 тапкыр үтә. Без менә шулай җыела алабыз, күрешә алабыз, бер-беребезгә рәхмәтле була алабыз. Шуңа күрә мин инде һәрберебезгә уңышлар телим. Менә татар авыллары шушындый егетләр, шушындый хатын-кызлар аша ул төпле дә була, киләчәкле дә була. Biz аны горурлап сөйли дә алабыз, күрсәтә дә алабыз, эшли дә алабыз, өметләнә дә алабыз. Шуңа күрә сезнең эшегез нык киң. Ул эшмәкәрлек белән бетмәй. Менә сез булганга безнең татар авыллары бар. Кеше кайта, яши, бәйрәмнәрен үткәрә. Шуңа күрә мин һәрберебезгә саулык, сәламәтлек телим. Эшебездә уңышлар булсын. Якыннарыбыз, әгәр дә әтиәниләребез исән икән, алар безгә карап горурланып, бәхетле булсыннар. Әгәр дә инде мәңгелеккә күчкән булсалар, аларның урыннары җмәхтә каберләренә нурлы киң булсын. Үзебезнең эшләребез белән без үрнәк бирәбез үзебезнең балаларга. Хәзер инде оныкларга бирәбез. Менә әгәр дә алар безнең арттан барып, шулай татар булып, рәхмәтле булып эшли алалар икән, горурлана алалар икән, бу дөньяда безнең инде миссия үтәлгән дип әйтергә була. Шуңа күрә саулык, сәламәтлек, бәхетләр.